Исәнмесез, ничек хәлләрегез, Рәсим абый? Исәнмесез. Зая, хәлләрем Аллага шөкер, рәхмәт. Инде менә сезнең каршыга килеп утыргач, хәл начар булырга тиеш түгел. Миңа калса бу интервьюны мин генә түгел, күп тамашачылар да көткәндер, чөнки журналистларда сирәк була торган кунак, телекраннарда да бик еш күренмисез соңгы арада. Бу нәрсә белән бәйле, сез бүген көндә нәрсә белән шөгыльләнәсез? Нәрсә белән бәйле дип гел телекранда гына күренеп тора башласаң да, кешегә бит ярап дип булмый ул. Хаман шул дип туйдырып бетергә мөмкинсеңдер. Соңгы вакытта бәлки шуннан да сирәгрәк күренгәндер, нәрсә белән шөгыльләнәсең дигәннән, нәрсә белән шөгыльләнәм, җыр белән шөгыльләнергә тиеш, җырларга тиеш, эшләргә тиеш. Күп минем профессиям бар җырчы. Тамашачы өчен мин җырчы буларак кызык, минем җырларым таңны икән, тамашачыга шул кирәктер дип уйлыйм. Мин башка нәрсә белән шөгыльләнәм, нәрсә белән эшлим, көндәлек ансыйндан көндәлек эш, битәгә кем сезнең әйтәсе килә торганда башка эш беләме, башка эшкә киттегезме, башка шөгыльләнәме. Әлбәттә ансыз юк түгел, ансыз белән шөгыльләнмичә булмый. Инде мин аны бүген монда утырып, шуның белән эшлим, шуның белән шөгыльләнәм, менә минем шулай бер бар дип кычкырып утырасым килми. Җырлыйбыз, әле җырлыйбыз, җырлаячакбыз Алла берсә. Шулай да гастроль туры оештырып, менә чыгып китәсегез килмим. Ул әйбер планда бар. Чөнки иҗатка инде менә 20 елдан артып китте. Иҗатның беренче мине Рәсим Низамов булар халык тамашачы таный башлаган вакыттан алып 20 елдан артык вакыт узды. Һәм менә шушының белән бәйләп, әлбәттә бер минем тур эшләргә җыенам Алла берсә. Инде менә шушы киләсе сезон башыннан башлап җиңсезләнеп шуңа тотынасы булыр дип уйлыйм. Шушы менә хаҗай, шуңа башлап. Алла берсә, Алла теләсә. Демәк, сез бүген көндә яңа җырлар өстендә эшлисез? Әлбәттә. Башка төрле шөгылегез ул ниндидер бизнесме әллә шулай бар иҗатка барып кагыласызмы? Иҗат шул ук без әйтәбез, шоу бизнеста шул ук бизнес. Бизнес дигән әйбер бит инде ул кешегә файда китерә торган әйбер, һәммәсе аның бизнес дип санарга була. Ул бизнес, ул файда китерә торган эш шөгыль. Кем бүгенге көндә бит инде бер генә кешедә тик утырмый торганда, кем нәрсәдә булса эшләргә тырыша, нәрсәдә булса үзенә файда эшләргә тырыша. Инде мөмкинлек таба, ничек бар, ничек җае бар. Тормыш шулай корыла, шулай. Заманасы шундый дип әйтим мин. Тормыш шуңа корылган дип әйтсәң дә дөрес булыр. Йөзләгән җырчы арасында үз урыныңны саклап калу авырга туры киләме? Саклап калу дип аны менә мин саклап калам әле дип кенә утыру түгел, әлбәттә инде синең үзеңнең юлың, үзеңнең иҗатың, үзеңнең юнәлешең, җырларың, тамашачыга ошый торган җырларың бар икән, син инде тамашачы сине кабул иткән икән, шушы кабул ителгән юнәлештә син дәвам итәсең икән, эшлисең икән, изләнәсең, табасың, җырлар эшлисең икән, әлбәттә ул синең алга таба да бүгенге көндә дә тамашачы алдында үзеңнең юлыңны тоту дигән сүз. Туры юлыңнан бару дигән сүз дип саныйм. Иҗатыңа тугры калып. Бүгенге көндә мин аны әйткәнем дә бар, бүген дә кабатлап әйтсәм, ялгыш булмас, без тамашачыга иярә башладык булса кирәк. Тамашачы бүгенге шул кирәк. Нәрсә ашый дип шуны ашата башладык. Нәрсә ашарга тиеш, без шуны ашатырга да тиештер. Шуны бергә дә тиештер. Без җырчы ул теге тамашачыга ияреп аңа шоу ясар өчен генә түгел, тәрбияләү өчен дип саныйм. Җыр тәрбия чарасы дип беренче рәттә карарга кирәк. Менә сезне башка җырчылардан аерып тора торган ниндидер изюминка ул нәрсә дип әйтер идегез? Изюминка дип башка һәр кешенең үзенең һәрбер җырчы аерылып тора. Һәрберсенең үз юлы, һәрберсе җырчы үз юлын тапкан икән, аның үз юнәлеше. Мин үземнең менә шушы җыр өлкәсендә халыкчан, башкаручанлык, халык җырларын, композитор әсәрләрендә башкару ул халыкка шушының белән кергән микән? Мин хәзер башка стильгә күчеп, башкача заманга ярыйм дип, бәлки яшьләргә генә ярыйм дип. Әлбәттә кирәк бүгенге көндә элекке вакыттан кайтып, аның этик аранжировкасында, башкасын җырын сөйләгәндә дә заман таләпләренә туры килеп яздыру, менә шушы эшләрне инструмент
бүтін ягын караганда заман таләпләреннән каршыга ярамый, сүздә юк, мен аннан гына чыгып әйтүем түгел. Менә шушы җырлау, башкару өлкәсендә инде мин менә шушы үземне халыкчан стильдә башкаручы җырчы дип саныйм. Мен аннан кире кайтып бүгенге көндә теге хип-хопка гына күчеп китеп калып булмыйдыр. Бәлки килешер иде дә. Ул экспериментче бәлки кирәк кулланып карарга кирәктер заманча стильне. Яшьләргә теге инде андай җырлар юк түгел, андай җырлар да бар. Бүгенге теге репертуарда яшьләр стиленә ашаган, яшьләргә килә торган әйтеп аранжировкасы аша эшләнгән. Бар сүздә юк түгел. Аның үз урыны, синең үз урыны. Менә ләззәт алып башкара торган җырларыгыз бармы? Ләззәт алып башкара торган җырлар әлбәттә бар, андай җырлар бар. Үзеңдә кайбер җырны чыннан да менә алынасың, эшлисең, үзеңә ошый, тамашачыга да шулай ошар дип уйлыйсың, әлбәттә кирисе була. Сиңа ошамаганда кайвак тамашачыга ошарга мөмкин. Ләззәт алып башкара торган җырлар бар. Менә үзең шуны башкарганнан, шуның башкаруыңнан һәм башкара алуыңнан үзең ләззәт аласың. Ул әлбәттә беренче рәттә халык җырларына да кагыла, диапазонлы җырларга да кагыла. Шушындай җырларны җырлаганда менә шушы көе, сүзе тәңгәл килеп язылган җырлар әлбәттә. Ул җыр әгәр дә менә сүзе матур, көе белән тәңгәл килмәй икән, или көе матур, сүзе тәңгәл килмәй икән, ул барыбер дә теге югалып калган җыр була. Әрәмгә киткән хезмәт дип әйтәм. Андай җырлар әлбәттә бар. Монда мин әйтмим, халык җырлары турында әйтмим дә, андай җырлар халык җыры инде ул мәңгелек җырлар. Композиторлар әсәрләре, Сара Садыкова булсын, Рөстәм Яхин, Фасил Әхмәтов әсәрләре булсын, алар инде шулай халык җыры кебек халык күңеленә кергән, сеңгән җырлар. Бу җырларны без студент елларында укыганда ук аларны җырлап, бүгенге көндә дә җырлыйбыз, бүгенге көндә аны тапшырырга һәм җиткереп тамашачыга заманча да үзгәртеп, аранжировкаларын да үзгәртеп эшләргә тиешбездер дип саныйм. Чөнки бу җырлар онытылырга тиеш түгел. Чөнки безнең җырыбызның, җыр сәнгатебезнең алар йөзек кашы. Иң популяр вакытларыгыз кайсы елларга туры килде дип саныйсыз? Иң популяр вакытлар бу беренче һәрбер артистның иң популяр вакыты дип чыгып, тамашачы танып, танылган вакыты. Беренче күргәндә син беренчедән тамашачы яңалык, яңа җырчы буларак, яңа җыр, яңа башкаручы буларак таныласың. Мин ул вакытымда менә шушы беренче сәхнәгә чыккан еллар әйттем, 20 ел элек дип. 20 ел вакыт узган дип. Мине Рәсим буларак, Рәсим Низамов буларак, җырчы буларак халык таный башлаганнан таныйм мин. Ул кайчан җырлый башлаганнан түгел. Кайбер кеше санап бардыр, теге 4 яшемнән урынлыкка басып җырлый башлаган дип санаган кеше ул яшьтән түгел. Җырчы буларак танылып, менә профессионал сәхнәгә аяк басканнан бирле дип. Шул елларны саныйм, әлбәттә 97-98 еллар. Аннан соң инде менә шушы 2000 ел вакытлары ул популярлык дигән әйбер бит инде ул. Нидер бер мизгел вакыты санасаң, 15 булсын, 10 ел булсын, ул барыбер мизгел. Ул шул мизгел рәвешендә үтә китә, сизми дә каласың, вакыт уза, эшлисең шул җырлар белән эзләнеп йөреп, концерт гастрольләр белән синең ул вакыт менә шушындай иң кыйммәтле, иң кадерле вакыт дип саныйм ул вакытны мин. Кадерен белеп калырга кирәк, һәрбер артистка, һәрбер җырчыга шушы әйбернең шушы вакытның. Üzgələməgiz ərnigən yüreğimni Gülbürlərimdə jəl tügel sağındım sügənimni Популярлык төшкәндә инде күңел төшенкелегенә бирелдегезме? Популярлык төшкәндә дип мин ул Шәтра, менә тора ниндидер бер кай вакыт менә шу төшенкелеккә биреп алган вакытлар була торгандыр. Иҗат бит ул шундый әйбер, әгәр дә менә күңелдә шундый илһам булмый икән,
Жырға да кайчагында тотынасы келмейді. Бұл ошондой вакытлар. Жырга жырлыйсы келмей. Ләкин сахнага чыгарга керек, жырларга керек. Сен жырчы, сен профессионал, сен өзүң үчүн эшләргә тиеш. Бул мөтөрмөй, ул һәр бер кешедә бар. Жырчы гына булган дип әйтмим, сахна кешесе өчен генә әйтмим. Һәр бер кешенең андый күңел күтәренке вакыты була, чөнки вакыты була. Тормыш шулай корылгандыр, саныйм, чөнки ансыз булмый. Гел күтәренке генә булып торсам, алай да булмый торгандыр ул. Гел чөнки дә булып торга ярамый, чөнки үзеңә ниндидер илһам, үзеңә ниндидер тәргеш, үзеңә көч эзләргә табырга керек. Ул күп вакыт ул сәхнәгә чыккач яңадан шушы әйбер кайта. Тамашачыны белән күрешкәч, очрашкач, син шушы җанлыкны яңадан тойгач, яңадан менә шушы үзеңнең мин әле сәхнәдә кирәк, мин әле кирәк кеше икән дип үзеңне тоя башлыйсың да яңадан илһамланып, яңадан иҗат итә башлыйсың. Менә бер футболчы белән интервью кылганым, ул әйткән, минем әле кертмәгән голым алда дигән. Сез дә шулай җырламаган җырны көтә дип. Шуннан да спортны, сәхнәне, сәнгатьне бер тигез дәрәҗәдә куеп чагыштырсак, монда да нәкъ шулай чагыштырырлык бар. Юкка гына язылмаган, бит җырланмаган әле безнең җыр дигән. Рөстәм Яхинның җыры бар. Димәк, әле киләчәктә инде хитлар булыр дип. Ул шулай булырга тиеш, һәрбер кеше алга таба өмет итеп, алга таба карап, җырланасак җырын тап тамашачыга җиткерәсе җырын көтеп, изләнеп яшәргә тиеш. Әлбәттә шулай. Сезнеңчә хитның формуласы ничек? Җырның сүзләрендәме, әллә инде көендәме? Мин аны әйтеп киттем бит. Көйең генә, сүзең генә аерып куйсак, көйе һәм сүзе бергә тәңгәл килергә тиеш. Һәм җырчының әле ул менә шушы башкарып җиткерү осталыгына туры килергә тиеш дип саныйм. Җырчының һәр җырчының үз җыры бар дип саныйбыз бит. Менә ул аның җыры, менә аның кытугыл дип тамашачы бәя бирә кайчагында, шуннан да ул дөрес бәя бирә. Аның җыры менә шуннан да кайчагында алсаң, бу шуннан да минем җыр дисең. Башкарганда синең аның синең тавышыңа да ул килгән. Син аны җиткерү, башкару осталыгында җитә аңа. Һәм тамашачыга ул барып та җитә. Менә ул әлбәттә изләнәсең, сүз дә юк. Тапканча изләнәсең, менә шундай җырны дип. Хит булыр. Җырны бит аны син тапканда, ох, менә бу хит. Мин көләм кайчагында композиторлар язган, сүз көйен язган кешеләр дә бу хит дип бирәләр инде. Хит кайчан барлыкка килә. Хит булсын өчен композиторның да, сүзләр автор шагыйрьнең дә, җырчының да, өчесенең бергә менә шушы алар яза, шуннан да хит булсын дип телидер. Сүздә юк. Һәрбер язган кеше, һәрбер автор үзенең җырының хит булуын тели. Яңгыравын тели, ишетелүен тели. Менә шушы җырчының тамашачыга җиткерә алуы, аның күңелен аша уздыра алуы, шул вакытта хит була дип саныйм. Рәсим абый, гаиләгез белән таныштырып китсәгез идем. Гаилә белән мин аны һәрбер тапшыруда, һәрбер интервьюда, һәрбер чыгышта бу сорау була. Шуннан да гаилә терәк барга тиеш инде. Гаилә ул тыл, балалар, тормыш иптәше ул синең ярдәмчең. Әгәр дә тыл булмаса, фронт булмый дип әйткәнем бар, мен ул чыннан да шулай. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, ике булып үсеп килә. Ул үсеп килә дип инде үскәнен аның сизми дә каласың, чыннан да вакыт уза. Ул сына инде минем булыма Рүзәлгә 22 яшь тула, 21 яшь кешесенә 11-12 яшь тулган узакламый. Тормыш иптәшем инде бергә укыдык, бергә без институтны тәмамладык, бер факультетта укыдык, аннан соң гаилә кырдык. Ул бүгенге көндә шулай ук балалар белән шушы балалар бакчасы мөдире. Шулай мин бит музыка факультетында укыганда инде җырчы булам дип башлаган эште үлченнән да мин кичкенәдән җырлап үстем, уйнап үстем. Син җырчы буласың, чөнки бу хезмәтнең нидә авыр икәнен мин барыбер дә чамалы идем. Гастрольләр, юлда гел, Казанга килүнең сәбәбе укытучы булам дип килү. Шуңа күрә шушы факультетның, Казан дәүләт педагогика институтының музыка факультетын сайлап шунда укырга кирдем дә, ләкин сәхнәгә бер менгәч бит сәхнәдән ярак китеп булмый. Сәхнә үзенә тарта. Сәхнәдә бер җырлап үзеңне менә ниндидер сәхнәнең ләззәтен аласың икән, мен шулай дип саныйм. Ул вакытта
Ягымны яз деген бірінші фестиваль болды. Студентлер арасында бұл 93 жыл болды болса керек. 1993 жылына Ягымны яз деген бірінші тапқыр ұйыштырылды. Студент яшьләр арасында, татар яшьләр арасында яшьләр фестивалі. Шунда чыгыш ясап мен 3-нче премия лауреат булган идем. Шуннан соң башка конкурслар, татар җыры, Сәйдәшев семинар конкурслар, башка бик күп конкурсларга катнашырга туры килде, чөнки ул заманда башкачарак иде бит сәхнәгә менә шушы сәхнә юлын табу шушындай конкурслар аша илектән иләнеп сәхнәгә аяк басайын. Хәзер ул мөмкинлекләр башкачарак бүгенге көндә, чөнки радио, телевидение күп, продюсерлык үзәкләре күп, ул вакытта бит аңласа икән дә белмидек. Менә шушы факультетны тәмамлагач инде мин шуннан да аннан соң консерваторияда укуны дәвам иттем әле күпмедер. Шушы сәхнә юлын сайларга дип инде сәхнә юлына шынап торып аяк бастым. 97 елда татар җыры халыкара конкурсында беренче премия лауреат булганнан соң күпмедер тәрәш бирде. Ниндидер син ул конкурсларда бит сыналасың, үзеңне күрәсең, башкалар белән аралашасың, башкаларны карыйсың, башкаларны күрәсең. Шуннан да күп башкаларның киңәше, башка җырчыларның анда жюри әгъзаларының киңәше сеңа дәвам итәргә кирәк, сәхнә юлын җырларга кирәк дигән аларның киңәшендә тотып укытучым шулай ук Татарстанның халык артисты Миңгалиев. Ул да инде безнең ташламасын җырын дәвам итеп, шушы тәкъдимнәрне күзәтеп, шуннан да мин шушы сәхнә юлына ныклап торып аяк бастым менә шушы еллардан 97-дән башлап. Ә тормыш иптәшегез эстраданы? Тормыш иптәшем юк. Ул укытучылык, тәрбия эшен сайлады шушы. Балалар белән әйтәм бит, балалар бакчасы мөдире. 2000 җырлап бирсәң инде ул бару гаиләндә бара кирәк, балаларны үстерә кирәк, ул бәлки шулай рак дөресрәк тә булгандыр дип саныйм. Бүген шулай Аллага шөкер. Атырган яшәп ятабыз. Улларыгыз нәрсә белән шөгыльләнә? Кеше улым Равил әле мәктәптә бүгенсеңдә укыйм, 5-нче сыйныфны тәмамлый олысы инде. Мәктәпнең 9-нчы сыйныфын тәмамлаганнан соң Күллият була бит инде татарчасы безнең. Академия правосудия диде ул русчасын әйтсәк. Татарчаны тәрҗемә итә, татарчаны тәрҗемә итәргә бармы икән аның сүзе. Аны тәмамлаганнан соң бүгенсеңдә Төзүчеләр университетының юл төзелеше факультетында укый. Читтән торып инде шул вакытта үзенең эшләре белән шөгыльләнә, үскәнен үзе күрә дигәндә инде бүген әйтәм бит 21 яшь, 22 яшь шушы көннәрдә тулырга Алла бирсә теләсә. Менә шулай гаилә тормышына килгәндә шул. Шулай да улларыгызга ниндер тәрбия бирдем, бирә алдым дип саныйсызмы әллә инде ул еллар гастрольләрдә үттеме? Бар малай кешегә әтиләрнең янында булу мөһим. Әти тәрбиясен ул тәрбия бирдем дип ул җитәкләп биреп, мондай тәрбия бирдем дип кенә әйтү түгел, барыбер да инде әтинең сүзе, әтинең киңәше, әтинең терәк булу, алар аны тоеп белеп яши барыбер. Менә мин шундый киңәш бирәм, шулай тәрбиялән дип кенә әйтеп, тәрбия бит ул төрлечә була. Менә син шулай тәрбиялән дисең, бала бөтенләй киресен теләргә мөмкин. Бар андый менә олы малай, улымны инде кирәк менә артист булгач син безнең семья музыкаль гаилә, син музыка белем алырга тиеш дип укыды, сүздә юк инде. Авырлык җиңел не түгел, музыка мәктәбен тәмамлады, 8 классны инде. Җиңел түгел, ул теше тырнагы белән түзеп, әни әйткәч дип түзеп инде. Кичкенәсенә дә хәзер кирәк бит музыка белеме булырга тиеш, музыкаль семьяда уларны белергә тиеш. Һәрбер кешедә булырга тиеш музыка белеме. Ул артык түгел бер кешегә дә. Музыкаль белемне булу ул тәрбияле генә. Музыкаль яктан грамотлы булу дип әйтү. Кичкенәсенә 2 көн музыка мәктәбенә барып карады. Баян классына барасы килде. Ул соң барасы килмәде, ул фортепиано классын тәмамлады. Кичкенәсе 2 көн барып кайтты да, мин баянны ничек тотарга өйрәндем. Кулларым миңа кирәк түгел. Әти баянны үзе уйнады диде. Кичкенәсенә күрә спорт, футбол, шушы менә аларның үз теләге дә бар. Үз теләген аларның менә каршы килеп
менә син шулай эшләргә тиеш дип кенә булаган итеп мәҗбүр итәргә дә ярамый. Барыбер алар дигән шәйләр булырга тиеш түгел, сүздә юк инде. Алар теләгәнне генә эшләсен дип. Барыбер ирләр өчен сүз дөрес әйттегез, әтинең тәрбиясе, әтинең сүзе кирәк. Теге аларга бер кайчан да кайыш әзерләп торып теге талчыбыгылык булган бит, андый тәрбия түгел. Үз мисалыгызда. Әтиң әйтер, әтиң сүзе дигән әйбер барыбер булырга тиеш. Әтиңнән сора, әтиң нәрсә әйтер. Шушы сүз. Алар сездән куркып тордылар инде. Куркып түгел, курку булырга тиеш түгел. Әтиңнән куркып торсаң, инде ул башка. Ул инде куркытып торып тәрбияләп булмый. Монда аңлап алар аны үз аңына сеңдереп, шушыны белеп үсәргә тиешләр. Әти сүзе ахыргы сүз булырга тиеш дигәнне барыбер. Хатыныгыз белән мөнәсәбәтләрегез турында. Ничә еллар бергә мәхәббәтне саклап калдык дип саныйсызмы? Әллә инде менә еллар узу белән инде туганнаштык без хатыным белән дип әйтәләр. Ниндидер мәхәббәт юк, инде без дусларча дип. Сезнең гаиләдә менә ничек? Инде безнең менә 23 ел, 24 ел. Нәргә төрле вакыт була, сүздә юк инде ул гел тормыш елда 365 көн бит. Ул гел күгәрченнәр әгерләп кенә яшәми, һәрбер гаиләдә шулай. Теге бүгенге көндә шул социаль сетьләрне, Instagram'дан ачсаң да күрәсең, Instagram'да бөтенесе кочаклашкан, бөтенесендә мотор, бөтенесен Instagram'да катлый туган көнне. Яныңда утыра бит, катла син әле, шәп Instagram'га шакытлыйсың, шәп син радио телевидение шакытлыйсың, яныңда торган кешене. Мин уйлыйм, ясалмалык булырга тиеш түгел, теге русча әйтсәк, показуха дигән уем. Мин иң күрә алмаган әйберем шушы, ул сәнгатьтә дә, шул тормышта да шул, ничек бар шулай. Аңлашып яшибез, бер-беребезне аңлап яшибез, әйтәм бит. Ул әгәр дә бер-береңне аңламасаң, бер-береңне юл куймасаң, төрле вакыт була, сүздә юк. Инде бер-береңне карата хөрмәт калмаса, хөрмәт ярату, ул хөрмәт бергә бәйләнгән дип саныйм. Хөрмәт яратам дип кенә яшәп, ул шуннан да яратабыз дип өйләнешә кеше, һәрбер кеше бит. Аннан соң юкка чыга менә шушы әйбер. Кая китә, нишли, кеше бер-беренә ярату бар күпмедер дәрәҗәдә ул хөрмәткә әйләнә күчә бара. Ул бер-береңә юл куя белү, хөрмәт итү, шушы әйбер булмаса гаилә яшәй алмас дип саныйм мин. Яшәй алмый дип. Менә инде бу без бер-беребезгә туры килмибез, аерышырга кирәк дигән карарга килгәнегез булдымы? Гаиләне саклап калырга нәрсә ярдәм итте? Бер-беребезгә туры килмибез, ул гаилә башлаган вакытта һәрбер гаиләдә була торгандыр инде каршылык. Яңа төзелгән гаилә, яңа башлаган эш, әле бөтенләй башка тормышка, башка дөньяга кирип китү бит. Төрле шакта төрле вакыт була. Алай булса, булай булган булса, тегеләй булган булса дип уйлыйсың. Нишләп алай булырга тиеш? Менә булай булырга тиеш димәк, менә шулай барырга тиешбез, шулай эшләргә тиешбез, шулай яшәргә тиешбез. Шулай дәвам итәргә, шулай. Элек без шулай дибез, менә хәзерге яшьләр арасында туйларда күп булырга туры килә, соңра вакыттан күрәсең, инде узакта тормыйлар, 1-2 ай вакыт узган. Алар инде аерышып, инде башка кайсылар кияүгә чыгып, башка гаиләне белгергән. Ул генә сабырлык та кирәктер. Бүгенге көндә яшьләр без әле барыбер ул тәрбия мәсьәләсендә элекеге менә шушы элекеге чор тәрбиясен күрдек, авылда үскәнлек. Элек бит шушы гаиләгә килгәндә күрештергән, өйләнешкәнчеләр күрешмәгәндә диярлек. Димләгәннәр, өйләндергәннәр, яшәгәннәр, 5-шәр, 6-шәр, 10-шәр бала табып үстергәннәр. Әле ул чорында теге юкны бар итеп яшәгәннәр дигәндәй, кемгә җиткән, теге җиткән, җитмәгән, балалар да үскән, балалар да үз юлларын тапкан, алда вакытта да яшәгәннәр. Бүгенге көндә менә бүтән әйбер бар бит хәзер. Бүтән нәрсә бар. Өйләнешеп
Яши башлаганда алар инде бүтүн нерсе эзер. Квартира бар, машинасы бар. Рахатнелар көрүп арыган. Ниндидир теге рахатлыктан тойган, рахатлыкка чыдай алмыйм, менә шушы бир дә бардыр. Без башлаганда тормышны студент чорында окуп битирүүгө ыйланыштык. Теге дөресен әйткәндә саңар кошыксыз башладык. Үзебез таптык. Шул вакытта аның үзен тапкан иң кадерлиседер. Үзен булдырган теге атанадан көтүп алар бирер әле, алар эшләр әле, алар. Андай мөмкинлек тә булмаган. Андай мөмкинлек тә юк вакытта. Ул үзегез 90-нчы еллар, ул вакыт ул илдә Советлар Союзының биткән вакыты, әле Россиянең төзелмәгән нәрсә икәнен аны бер кеше дә белмәгән вакыт. Нинди стройда яшәячәкбез, нинди социаль строймы, капитализм, бер нәрсә белмәгән чор. Шуңа күрә ул заманда һәркем үз юлын, үз эшен белә, үзенең үз көче белә тапкан, табалган вакыт инде менә шушындай чор. Шундай чорда безнең өйләнешкән вакытта туры килде. Аллаһка шөкер. Булганы канәгать. Ә туйыгыз ничек узган иде? Туй инде безнең вакытта әйтәм бит инде. Авылда инде туй ничек узган үзегез чамалайсыз. Бүгенге көндә теге зур рестораннар да теге купшыландырып узган той түгел. Гади генә авылча. Авыл инде узды той. Никах белән? Никах белән әлбәттә сүз дә юк. Никах инде ул шушы үзебезнең традицияларга негезләнеп инде. Ничек туй булырга тиеш, ничек булырга тиеш. Үзебезнең кануннарга дип әйтик инде. Мөселман дини кануннарга да негезләнеп. Никах барса да. Ә сез үзегезне көчле рухлы кеше дип саныйсызмы? Тормыш авырлыкларын җиңеп чыгарга нәрсә ярдәм итте сезгә? Көчле рухлы дип төрле чагы була сүздә юк. Күңел төшкән вакытларда була торган, кайчагында бер нәрсәгә кул күтәрелмәгән, бер нәрсә эшләсе килмәгән вакытта була. Җырны җырлыйсы өйрәнәсе килә түгел, өйрәнгән дә җырлыйсы килмәгән чак була. Әлбәттә ул шулай ук гаилә булу, балалар булу барыбер этәргеш бирә торган әйбер тыл бар кирәк булу, дуслар булу, якын дуслар дип, дуслар мәсьәләсенә килгәндә, дуслар дип без күп вакытта дуслар күп дип саныйбыз, дуслар чыннан да күп булмый. Иң якын дуслар бер-ике күп булса эш булырга мөмкин. Аннан да күп артык була алмый. Менә авыр чакта да синең белән бергә. Синең яхшы чагында да, кыйын чагында да янәшәдә булган дуслар, саналган дуслар алар санаулы гына була. Шуңа алар ярдәме белә бер-беребезгә ярдәм итеп, менә шушылай дуслар белә аларның ярдәме тойып яшәү дә ул күп вакыт ярдәм итә. Тормышыгызның иң авыр чаклары? Иң авыр чагы дип әйтергә ярамый торгандыр. Иң авыр чагын без белмибез. Иң авыр чагын дип менә минем авыр чагын дип әйткән бит. Аллаһ Таала әле син белмисең, мин сиңа тагы да авырын бирим дигән. Зарланырга һич ярамый. Нисәгә зарланырга, аяк кулың исән сау, күзең күрә, аягың эшең эшлисең. Тормышың дәвам итә бар да исән сау. Нисәгә зарланырга, әгәр зарлансак, зарланганга зар бирим генә дигән бит. Шуңа күрә зарланырга һич ярамыйдыр. Авыр чагы дип әйтә алмыйм. Булгандыр, менә шушы чөнки вакыты, күтәрелгән чагы, төшкән вакыты ул булып торган амплитудный вакыты дип әйтәм инде. Ул тормыш шулай дәвам итә. Гел туры гына да бармый, гел биектән генә дә бармый. Тормыш сикәлтәләрсез узмый торгандыр. Шуңа күрә шулай булырга тиеш дип кабул итәргә кирәк һәрбер әйберне. Һәрбер авырлыгы килә икән, димәк, артыннан җиңеллеген килергә тиеш, җиңеллеген көтәргә кирәк. Сабыр була белергә кирәк. Күңел түргезедә сакланган тормышыгызның иң кадерле көне, иң кадерле истәлеге.
тормыш түрендә сакланган иң кадерле истәлеге дип иҗат мәсьәләсенә килгәндә инде минем иң кадерле вакыты дип саныйм менә шушы сәхнәгә чыгып тамашачы танып син үзеңне җырчы итеп менә сәхнәдә тую, тамашачыга кирәк икәнеңне тую. Җырчы буларак син сәнгать кешесе буларак менә шушылай үзеңне сәхнәдә формалаштырып тую, менә шушы иң кадерле вакыт дип саныйм. Син үзеңне кирәк икәнеңне тую. Сәхнәдә генә түгел гомумән. Тормыштагы. Тормышта иң шундай истәлекле көнегез менә кадерле, сезнең өчен кадерле булган. Иң кадерле көн ул бер дип кенә санап булмыйдыр инде. Син әлбәттә санарым. Әти булган көн иң беренче тапкыр. Иң кадерле көн. Ул вакытта телефоннар булмады, сезгә ничек хәбәр бирделәр? Кәрәзә телефоннары юк әлбәттә. Инде ул монда шәбәкле телефон аша хәбәр иттеләр. Шуннан да мин инде башта үземдә шам бетердем. Шуннан да әле бу вакытта яшь вакыт. Мин ул вакытта 23 яшь. Үзем дә балалыктан чыгып кына килгән вакыт бит. Шуңа күрә менә кадерле мизгелләр дип саныйм. Шуннан да исән-сау була туу, син үзеңә бу үзе зур шатлык. Исән-сау баланың туу, һәм син үзеңне әти итеп хис итү. Тормышка килгәндә инде әлләрен беренчесен белеп тә икенчесе туганда инде син инде икенче улым туганда шуннан да мин анда борчылып ничек дөньяга килер икән, сау сәламәт бала булырмы дип анда инде син инде акыл белән шуннан да белеп 10 ел вакыт узган, син ул вакытта инде өлгергән тормыш икән, тормышны күпмедер күргән ират буларак кабул итәсең ансаны шуннан да икенче улым туганда да шундай хисләр кичердем. Чөнки әти кеше өчен бит әле малай туу, әни кеше әлбәттә кыз көтә. Әти кеше күбрәк малай көтә торганнар барыбер инде малай кеше аның эшен дәвам иттерүче булса, аның юлын дәвам иттерүче, нәселен дәвам иттерүче, русча әйтсәк, наследник дибез бит инде дәвамчы буларак кабул итәсең. Шуннан да менә иң кадерле мизгелләрне шушы вакытта дип саныйм. Менә үзегез 23 яшьтә әти булдым дисез, улыгыз әле өйләнергә җыенмыймы? Юк, әле чөнки әлеләр изләнәләр бүгенге көндә кызлар бүгенге көндә бит башкачарак. Бүгенге көндә алар ничектер хәзер безнең заманда кебек тормыш икенчегә барып үзгәрде, без үскәндә кебек түгел. Без бәлки тәрбиядә баш хәзер нидер заманда үзгәрә торгандыр. Алар бүгенге көндә инде ничектер яшьләр арасында менә улымнан да күреп торам. Ничектер бар үз көйләрен күбрәк көйләп, үз җайларын җайлап, иркенләп, үзләренчә генә яшәргә тырыша яшьләр хәзер. Шуны күзәтәм мин. Шу башкаларда да булсын шу шәйбер бар. Ниндидер тормышның рәхәтен күреп карасалар киләм. Без бит инде өйләнешергә кирәк, тормышны инде без корырга тиешбез дигән шушындый лозунг астында. Лозунг астында барыбер. Өйләнеш тормышка кайла кырдык. Әле өйләнәм дигән андый уй юк. Моны әгәр дә менә кайтып бер күпмедер вакыттан соң әти минем шулай өйләнәм дисәң, каршыда килә алмыйсың. Чөнки үзебез дә шулай эшләдек, шулай әйттек, каршы килмәде безгә тияниләр. Шуңа күрә аларның үзләренең сөйләвендә менә үзләре теләгән, үзләре яраткан кешене сөйләп алырга тиеш дип саныйм һәрбер кеше. Үзе тормыш итәргә. Сүздә юк. Киңәш мәсьәләсендә ничек киңәш дигәндә барыбер дә инде безнең үзебезнең милләт кешесе булсын, үзебезнең дин кешесе булсын, шушы ярату бер хәл. Төрле дин мәсьәләсенә килгәндә ул бик катлаулы бер без аны уйлап кына бетермибез. Балалар бигрәк тә яшьлек белән уйлап бетерми торгандар. Аның каршылыклары күп. Шуңа күрә шушы әйберне беренче рәттә үзебезнең милләт, үзебезнең динне сакларга тиеш. Үзебез дә шушы сәхнәдә шушы әйберне кычкырып йөрибез икән, анда шушы әйберне колакларына тукый киләбез. Алла сакласын, ул белеп булмый.
Түрліше боларға мүмкін. Түрлі. Қатнаш дейінде мен нашар әйбір деп әйтсем дұрыс болмас. Шыннан да қатнаш дейін арасында ғайле тоғаш проблемалары бола, тоғаш туатырған әйбірлері бар. Шоңа көре өзіміздің милләтіне давам етерге тиішпіз, өзіміздің сәнғатіне давам етерге тиішпіз, өзіміздің дінні сақларға тиішпіз. Рәсима, бұна ұлларығызны нешек үшіндіріп өстірдігіз, мұна бүгін күнде нешек өзлері барсында тапсынар, болдырсынар дейсізмі? Әлейінсіз фатирын да алып, машинасын да алып, әзірге бәзіргіне алып тұралар ма? Yok, әзірге қазір деп кені әйтмейм, чөнки артық керегінен артық үшіндіріп та үстірмейбіз аларыны. Керегі бар, башқалардан қалышмаған, башқалар ішлеген оларға үшінде ішлейбіз, сөзде жоқ. Ол бет қазірге міне жолық мәктепке генә барғанда қарасаң, бағалар бірсінен бірсе көріп, міне мәселен анда шундай телефон, меңа да шундай керек. Алар кімдер бәлкі башқаның мүмкіндігі де болып, мәселен, ұзындырға баланы хешкіне ярамайдыр. Бармы сенің телефоның? Сөйлешесің сенің қанағат, міне шушы әйбірден ұзындырмасқа керектір. Олар бала қызығып сұрарға мүмкін сөзде еғойды. Артығын хешкенеден береге ярамайды. Олымда да менің өзімнекі болсын, өзім тапқан болсын деген әйбір біле, міне шушы бүгінгі секіндейіндерің өскілін өзі көре дегендей, өзінің мәселен, бізден әті әне бірігізәлі бік керекті сөзді айғансы біздің тәрбие мәселесіне түгіл, мәтті яқтан ерден бітірге тиіш біз. Өзімнекі болсын деген әйбір міне шоша әйбір менен шын тәрбиелерге де бізде тырыштық. Өзім тапқан мал қадірлі, өзім тапқан мал қар вақытта қадірлі. Аны артығын тұздырасында келмей, аның жік тапқаныңа білесің шынки. Теге әті әненекі бейтіл, әті әне тап, мен өзімде де кішкіне шақты андай бір болды. Өзім тапқан болсын, өзімнекі болсын, мен алған болсын. Мен әлі қатырлейм, 4-ші класста оққан уақыт қойайын, мен комбайн ердемшісі болып ішлеп. Еріп ергенміндірінде, деген әсер ердем еткемдір, ашықшап келіп тұрғамдыр. Боян аласы келе, өзімнекі болсын, менекі болсын, мен алған болсын дегенде біле, шошындай тілек бар. Олымда да бір кішкенесінде де, шошыны тәрбиелеу қазір, шошындай ел біле өссін деп. Өзі тапсын, өзі олын тапсын, өзіне күн көрілік, өзін ешәтірлік, шошындай елін өзі тапсын деген тәрбие. Әті әне бетіні ғұмыр бүй аларын тәрбиелеп, аларыны мәтті яқтан да башқа яқтан да тәймет етіп тұра алмай, бары бір қар бір бала өз елін табырға, өзінің ішін табырға, өзінің елін табырға тейір. Демек, бұл яқтан сіз бақытлы? Бәхетлі боларға тырышабыз дейді санайым. Рәсима, бұл нашар ғадәтлеріңіз бар ма? Нашар ғадәт бардыр енді, жеп болмаз. Бір кімде идеал түгіл, идеал болып біт алмай тұрғандыр. Нашар ғадәт. Қызып кете тұрған ғадәтінде бар, қойшқанда жүгініп тұршай тұрған ғадәтінде бар. Тез қызам, тез соғынам. Нашар ғадәт. Ол ғадәтлерін енді бара бірді бітірге тырышабыз. Енді жатса өзіне қолда тұрғатырған. Ситуацияға қарап, сөзде жоқ. Идеал деп әйтмейм өзіме. Бар, нашар ғадәтлерім бар. Тұрмышының киемі сіздің үшін нәрседе? Тұрмышының иемі көп мүдір дәрежеде бүтін тулайым деп әйтмейм. Қанағат болу. Көңіл тыныштығы, жан тыныштығы болу. Онан да зор әйбір жоқ. Сәлемет болу әлбәтте бірінші рет. Біз көп уақытта шабабыз, жүгіреміз, дүния қуабыз. Сәлеметлік турында ойлаймысың еш жағында. Еш барған сайын анар ақша ішлейм деп сәлеметлікні олатабыз, анары сәлеметлік болатқаш, ақшаны шул сәлеметлікке туздырасың кіші. Шоңа көре болғана қанағат бола білу керек. Тұрмыштан қар бір әйбірден ләззет таба білерге керек. Көп уақыт анадан табыз. Моторлықны көре білмейбіз. Шабабыз, жүгіреміз, уақыт жетмейдейбіз. Шоңа айтам, сәлемет болу, һәм көңіл жан тыныштығы болу. Рәсима, бұл ихлас жауапларыңыз үшін зор рахмет сізге.
Көңілігіз тыныш болсын, жан тынышлығы сізге, әлі жырланмаған жырларыңыз алда сізні күтсін, һәм барсы да яхшы болсын деп тілеп қалам. Амин, бик зор рахмет. Шыннан да дөньяларыбыз имин тыныш болсын, жаннарыбыз, көңілләребез тыныш болсын. Бергә-бергә жырлап, гөрләп, мадур итеп, иҗат итеп яшәргә язсын. Амин, шулай болсын.